Hey, biz yine kıttık gelip jittinmi? Hey, bizim de hazır ersin hazırmı? Selam dostlar. Эфирда siz de biz de sonып kütüp algan selet tapşırığı. Selkeş aydamanlar, barjitekler, ustazlar, ham bardıq seletler bizge qoşulығız. Çünkü hazır sizin için büyük köp kızıklı yangalıklar bulacak. Yangalıklardan tış seletnin konkuruş proyektlari turunda aralaşacakız. Hem indi jeyge olanlar bilen yakınırak tanışacakız. Şuna göre uzun sizden kıskası biz başlayız. Düşlerimde seni kurdum bir güne. Min talıymış esin canım bu yaklara birligen. Birligenim birligen seni değil bir güne. Birligenim birligen sen bittiğinem bir güne. Birligeni de gözlerimde pek sağındım bir güne. Süyen diyen sözlerine kabadılımını cürmele. Birligenim birligen seni değil bir güne. Birligenim birligen sen bittiğinem bir güne. Mine 2020 yıl ele başlanıp kına gitti. Selet indi jeyge smeyalarga әзерлеген көптенен шоу bir getirip alıp bara. Әйе, һәм һәр елдагы bir сезон бетегән, инде яңа сезон башына. Һәм төп әзерлекләренең берсе ул да булса яңа әйдәмнәр туплау. Килешәм синең белән әлбәттә, чөнки яңа әйдәмнәр ул яңа сулыш дип әйтергә була. Менә әле генә селкеш булып әйдәман юлына басканнар менә алар ничек кичерә икән? Шулдан әлеге сорауга җавапны белер өчен мин сиңа һәм тамашачыларга әйдәмнәр мәктәбенә юл тотырга тәкъдим итәм. Карыйбыз. Selam yigitler hem kızlar. Biz jeyge hazırlıkını başladık. Tuktali Gülnaz, uranda bit qoş hem solqın deb uylab qo'yarsiz. Lekin aydamonlar ham bor yetaklar için bu hazırlık bugünden başlanar. Biz Yıldızlı Badısında ham ketdik. Aydamanlarga kelganda алар javobli bo'lurga тиеш menimcha. Chunki ата-әниләр балаларын курыкмыйча aydamanlarga тапшыралар. Һәм әлбәттә aydaman аннары тезелеп китә инде. Креатив булырга, позитив булырга һәм башкалар. Я почувствовал здесь такой эффект большой семьи. Эта школа отличается от других явно своим настроем, своей атмосферой. Ощущается, что они готовились к этой школе, что их отбирали, и они очень давно не мечтали.
безләр белән әлбәттә сәләтле һәм көчле әйдаманнар эшләргә тиеш. Шуңа күрә әйдаманнар никадәр үзләрен камилләштерсә, көн саен үзләрен яхшыга өндәсә, бу әлбәттә әйдаманга хас сыйфат булачак. Һәм инде сәләтле җәй программасы белән якыннанрак танышыр өчен бирегә Болгар туган тел аланының башкарма директоры, яшьләр белән эшләү буенча белгеч Рифат абый Ибрагимов белән дәшәбез. Рифат абый, сәлам. Сәлам. Без инде менә җәйге проектлар турында сөйләшә башладык. Һәм телевизор караучылар арасында, һәм гомумән сәятләр арасында быел җәйне нинди аланда үткәрергә микән дигән бер сорау туадыр. Гомумән Рифат абый, безне быел нинди яңалыклар көтә, нинди аланнар үз эшен алып барачак, һәм инде биләр җирендә нинди форумнар узачак икән, безгә барысы да бик кызык, сөйләп китәләр. Быелга инде планнардан 30 профиль смена үткәрергә, безнең 4тән күбрәк базабыз бар һәм бер үк вакытта берничә сменалар үтә. Җәй буена ул июнь башыннан август ахырына кадәр була торган 30 смена. Сменалардан кала безнең тагын була биләрдә форумнар. Алның саннары 6 биләр форум үтә. Һәрбер форумның үзенең юнәлеше бар, һәрбер форумның яшь категориясе бар һәм һәрбер форумның үзенең кичкенә генә сюрпризлары бар дип әйтсәм була. Яңалыклардан килгәндә безнең быелны өр-яңа Чувашиядә яңа база төзелде. Сәләт Батыр дигән үзәк, яшьләр үзәге һәм анда да безнең инде тиздән берничә айдан беренче балалар үз адымнарын сәләт дөньясына атлыйлар дип өметләнеп калабыз. Чувашиядән кала безнең Кырым Республикасында да шулай ук яңа база төзелде һәм бу җәйне инде без шулай ук 4 смена үткәрергә уйлыйбыз быелны. Менә Чувашия һәм Кырым сменаларына Татарстан балалары катнашалармы? Бар Татарстан Республикасыннан балалар һәм шулай ук менә әйткәнемчә һәрбер базада 4 смена үтә. 4 сменаның берсендә без инде ул республикадан булган, ул регионнан булган балаларны шулай ук чакырабыз. Бу инде демәк сәләтнең шулай үсүен күрсәтә. Әйе, төрле регионнарга таралуын дип әйтик. Менә кызык булып китте. Мәсәлән, бер бала бер сезон вакытында ничә сменада булырга мөмкин? Ничә сменага эләгә ала ул? Ничә сменага эләгә ала? Безнең менә 29 майдан башлап беренче смена башлана һәм соңгы смена 30 август тәмамлана. Ул сменалар әлбәттә кисешә. Бала тырышса, бер 4 сменага җәй буена эләгә ала дип уйлыйм. Демәк, җәй кызыклы һәм шәп үтсен өчен барлык шартлар да тудырылган һәм ишекләр ачык дип әйтеп булашлар бит. Әйе, барса дөрес. Менә шулай. Син нәрсә Чулпан, инде теге җәйгә планнар корып, сәләт аланына барып, ял итеп кайтырга исәплисеңме әйдәман буларак? Әйдәман булганча бер сәлкеш булырга иде әле миңа. Ярарсан, җәйгә кадәр әле вакыт күп, ләкин менә мин хәзер үк сиңа бик кызыклы бер шөгыль тоттым. Ул да булса сәләтнең яңа бер проекты. Яшьлекләр дип атала. Һәм ул театр лабораториясе. Ул инде достар, театр сөючеләр өчен бик кызыклы проект булачак, әйме? Эзлай. Бик карыгын. Бүтән кызык әйберсе сезгә хәзер Илзия үзе сөйләр, яме? Театр киемелгечнән башлана диләр. Бу чыннан да шулаймы? Чөнки миңа калса театр ул репетицияләрдән һәм дәресләрдән башлана. Чөнки сәхнәгә чыгар алдыннан иң мөһим әйберләрнең берсе ул да булса сәхнә теле, актерлык осталыгы һәм тагын бик күп актерга хас булган сыйфатлар. Аңлаганыгызча, без бүген Галиаскар Камал театрында һәм биредә яшь йөрәкләр театр лабораториясенең дәресе уза. Мин дә бүген үземне шулай актриса буларак сынап карарга булдым һәм әлеге дәрестә катнашырга булдым. Нәрсә килеп чыгар икән? Исәнмесез? Так, дәресне башлыйбыз, алайса, әйдәгез, түгәрәккә басыгыз бөтенегез, Гөлназ мондарак кил. Түгәрәк буенча йөрисез. Бер-берегез артыннан әйе. Әз генә киңрәк. Шүрәле булып.
Яш йөрәкләр театры лабораториясе үз эшен 2021 елның көзендә башлап җибәрә. Проектның төп максаты киләчәк буынга рухи һәм әхлакый эстетик тәрбия бирү, яшьләрнең иҗади сәләтләрен ачыклау һәм үстерү. Лаборатория эшчәнлеге, ягъни иҗади сезон 2 бүлектән тора. Сезонның беренче яртысында укучылар, актерлар, режиссерлар төрле мәдәният эшлекләре белән очраша. Ә инде сезонның икенче яртысында коллектив төрле фестивальләрдә катнаша һәм хисап спектаклен тәкъдим итә. Димәк, хәзер скакалка аларга куштылар, менә скакалка юк. Мен кемнекендер бәлки алып торырмын. Хәзер бөтенебез белгән шигырь туган телне сөйләп, скакалкада сикерергә кирәк. Бу безнең сулыш өчен, опора өчен. Шуңа күрә әйдәгез башлыйк. 3, 2, 1. Җитте. Бу гадәттә бу күнегү куела. Кызларның бит инде сулышы күкрәктә. Күкрәккә китмәсен өчен опорамында булырга тиеш. Бөтен артистларның да, шуңа күрә менә бу күнегү ясала. Бөтен басым безнең диафрагмага китә. Һәм диафрагма эшли башлаганга күрә, безнең сулыш та, тавыш та үзгәрә башлый. Данис, син бит инде яшьрәкләр театр лабораториясы. Данис, син бит инде яшьрәкләр театр лабораториясы өчен лаборатория. Теләйләнме? Шуңа күрә менә килсә була. Шуңа инде җибәрик диләр. Данис, син бит инде яшьрәкләр театр лабораториясы өчен хәзерге вакытта төрле шундый Остаханәләр, дәресләр үткәрәсең. Менә бераз китәле әлеге дәресләр, әлеге остаханәләр турында. Гомумән менә ничек алар кирәк? Булай дәресен әйткәндә, беренчедән миңа кызлар гына йөри. Күбесе татар телен белми. Беренчедән әлбәттә беренче вакытларда мин алар белән спектакль карый идем, аларның фикерләрен татар телендә сорый идем. Татар спектакльләрен әлбәттә. Камал театрының спектакльләрен карадык күбесенчә. Һәм инде аларның азгына телләрен азгына булса да үстерә башлагач, күчтек күнегүләргә ул да булса сәхнә теленнән, менә беренчесен күреп киттегез. Һәм актерлык осталыгыннан шул тренингларын үткәргәннән соң инде хәзер менә куя башладык тапшырылмаган хатлар әсәренә нигезләнеп, ниндидер вербатим форматында булган Нәмәстәке дейік. Гомумән безнең шул көз көне бер группа җыела, 14-15 кешедән тора группа, һәм алар белән башлана безнең атнага 2 тапкыр дәресләр. Узган елны безнең укытучыларыбыз ул Татарстанның халык артисты Зульфия Павалиева иде, Миләүшә Шәйхетдинова, Артур Абышайдуллин. Быел шундай ук алар белән стаханәләр үткәрелә. Лабораторияда махсус театраль белеме булмаган яки үз эшчән гариза биреп теләген белдергән мәктәп укучылары һәм югары уку йортлары студентлары катнаша ала. Физра, дуслар. Так, башладык. 1 8 Бетәме бу юкмы? 10 Мин кечкенә чактан ук иҗатта кайныйм, шуңа күрә үземнең алдымда төрле яңа мөмкинлекләрне ачарга яратам. Әлбәттә инде яшь йөрәкләр театр лабораториясе турында ишеткәч, мин катнашу өчен гариза җибәрдем. Һәм беренче вакыттан соң катнашу өчен миңа чакыру килде. Шул көнне үк мин инде яшь йөрәкләр театр лабораториясендә катнашам, ул лабораторияга йөрим дигән фикер белән кайтып киттем. Миңа яшь йөрәкләр театр лабораториясендә бик ошый, чөнки бу проектта безнең укытучылар сәхнә теленә, актерлык осталыгына өйрәтә. Без инде яшьләр театрга, театр тарихы белән танышабыз, театрга тыштанга түгел, эчтән кагылып карыйбыз. Сез бит остаханәләрдә катнашасыз, дәресләрдә, менә ул күнегүләр эшлисез, бит төрле күнегүләр эшлисез, һәм менә ул күнегүләр, менә синеңчә, менә син үзеңнең тормышыңны театр белән бәйләмәсәң дә, башка менә тыштан ярдәм итәчәкме? Әлбәттә, монда алган тәҗрибә безгә тормышта ярдәм итәр, чөнки без тавышыбызны ачабыз, үзебезне сәхнәдә тотарга өйрәнәбез. Гомумән, аудитория, публика каршысында чыгыш ясарга өйрәнәбез. Һәм бу тормышта бик кирәкле, бик мөһим тәҗрибә. Узган елны без ел сайын үткәрелә торган Сәләт Сәмрух ел премиясының ел инициативасы конкурсында җиңүче булдык. Шуның белән бик горурланабыз. Димәк, үсергә. Димәк, әлеге проектның, әлеге лабораторияның киләчәге бар дигәнне аңлата. Мин әлеге
проект белән бик горурланам. Андагы йөргән кешеләргә һәм дә оештыруга ярдәм иткән кешеләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм дә әлбәттә инде иң төп рәхмәтем сәләткә. Шыннан да сәләтнең җәй айларында гына түгел, ел дәвамында гомумән алганда проектлары бик күп икән. Һәм 2023 елның менә шушы 3 ае эчендә дә бик күп кенә чаралар узды. Шулар турында сөйләп китәле безгә дә. Шыннан да 3 ай эчендә безнең инде бик күп проектлар үтте. Алар төрле җирләрдә үтте дип әйтсәк була. Ел башыннан ук, ялгышмасам, 2-3 январьдан безнең шушы базада һәм фәнсар базасында 2 кышкы смена үтте балалар өчен кышкы каникуллар вакытында. Анадан соң безнең инде Әйдаманнар мәктәбе үтте. Без анда 160-ка якын тирә Әйдаман әзерләдек шушы безнең җәйге сменаларга һәм форумнарга. Әйдаманнар мәктәбеннән соң елда үткәрелә торган Сәмрух ел премиясе үтте. Пирамидада шулай менә ялгышмасам, Бездә булган иде генә. сез дә булдыгыз һәм барыбыз да булдык. Сәмрухтан соң безнең тагын берничә проект үтте. Шуларның берсе Атлант проекты, ул шахмат яратучылар өчен, шахмат уены яратучылар өчен проект. Ул безнең Сәләт йортында Казанда үтте. Һәм шулай ук безнең менә шушы Йылдызлы базасында хәзерге вакытта Сәләтнең региональ клублары өчен укыту программасы бара. Бу инде безнең сан буенча 17нче семинар клублар өчен. Һәм шушы көннәр дәвамында алар үзләренә яңа белемнәр, яңа тәҗрибә алырлар дип өметләнәбез. Рифат абыйның турында инде әйтә башлады. Күптән түгел Әдип Эльмир кубогына 9нчы шахмат турниры узып китте. Әйдәгез аның турында видеозга тукталыйк. Сәләт барлык яктан да сәләтле яшьләрне тәрбияли. Алар җырга биергә генә түгел, әле шахмат уенына да бик оста икән. Сәләт йортында бүген иң белемле яшьләр җыелды. Сәләт мөхитендә шахмат уенын популярлаштыру, шахмат уйнауны активлаштыру, яшьләр арасында бу уенга кызыксыну уяту максаты белән турнир үткәрелә. 7 яшьтән 17 яшькә кадәрле яшь шахматчылар биредә көч сынаша. Бүгін біздің енді шахмат турниры өте, ол Атлант клубының шахмат турниры. Біз аны Әдип Эльмир исеменә үткәрәбез. Әдип Эльмир инде безнең Сәләт проектлары җитәкчесе. Ул турнир безнең инде 9 ел рәттән үтәчәк. Менә быел 9нчы турнир. Монда елдан ел балалар бик теләп килә. Менә безнең 200дән ким гариза булганы юк иде. Бер елда 600дә гариза булды. Монда безнең инде теге каймагы җыелган уйнаучыларны ник дисәгез, чөнки башта без офлайн турнир уздырабыз. Офлайн турнирда шундый җиңүчеләрне, ең алдынгыларны менә монда чакырабыз. Чыннан да турнир 2 этаптан гыйбарәт иде: онлайн һәм офлайн. Онлайн этап нәтиҗәләре буенча иң шәп 60 уенчы билгеләнеп офлайн этапка узды. Биредә барысы да шахмат уенына гашыйклар һәм иң нәниләр дә үзләрен чын профессионалларча тота. Дөресен әйтәм, мин шахматта бер нәрсә дә белмим. Менә бу сыннар да нәрсә аңлатканын белмим. Менә бу Рифат Шикапов һәм ул әле генә 2нче турны 1нче булып җиңеп чыкты. Рифат, аңлат әле менә кайсы фигурка нәрсәне аңлата? Ничек аталалар алар? Бу пешка. Пешка. Ага, пешка ничек ала? Конь. От. Ага. Слон. Иң көчле фигурка кайсы? Ферзь. Ага, менә бусы. 2000 years. Бер нәрсә аңламадым. Мин 21 яшемдә бер нәрсә дә аңламадым, ә монда иң нәни спортчыларның да үз стратегияләре бар икән. Один раз проиграл и 2 раза выиграл. 2 раза выиграл. Ага, есть какая-то стратегия у тебя? Да. Ну-ка, расскажи нам, поделишься? Всегда хожу соперник Е4, иногда Д4. За Д4 всегда выигрываю. Защищаться, а потом резко нападать надо. Менә бу девиз кайбер кешегә тормышта да бик булышалар миңа калса.
Яшьләр арасында шахмат казанышларын пропагандалау, шахмат уйнауны яшьләр арасында гадәткә кертү, шахмат уеннарына, шахмат турнирларына җәлеп итү, актив һәм сәләтле балаларны һәм яшьләрне ачыклау һәм туплау менә шушындый бурычлар алда. Яшь спортчылар өчен җанатарга әлбәттә әти-әниләр килгән. Шахмат ул гаиләле уен диләр. Мен үзем кішкене бір шахматта ойнаймын. Менің әти шахматта ойнайды, һәм аның бабасы да шахматта ойнайды. Бұл енді нәсілден келеді деп ойлаймын. Шуңа кішкене вакытта біз аны шөгыльләндереп карадык. Аның игътибары башкадай. Ул үзенә үзе кирип китте шахматка. Монда Казанга килеп, бер ярышта катнашты да, күңел үсеп китте дә, шуннан шахмат ойный башлады. Андан соң рейтинглар күтәрелде. Менә бу карап утырган рейтинг, ул 27 турда, уже 27 төрле уенда катнашкан икән. Шул вакыт эчендә инде. Хәзерге заман шартларына туры китереп, ул онлайнда уйнап менә финалга үтеп, монда килде. Менә шулай гаилә белән яхшы һәм файдалы шөгыль белән дустана мөхиттә узды бүгенге көн. Шахмат ул бит уен гына түгел, монда барысы да тормышта кебек. Шахмат уйыны ул гомумән безнең тормыш кебек, мин аны шулай чагыштырам. Аның белән аны уйнаганда мантык та үсә дигәндәй, алга таба уйлый да башлый бала. Әти-әниләр дә рәхәтләнеп балаларын шулай шахматка бирәләр. Гомумән бу бер зур шундый хәрәкәт Татарстанда һәм Рәсәйдә һәм дөньяда. Максаты шулай сәләттә шахматка мәхәббәтне, шахмат яратуны популярлаштыру һәм инде монда балаларны нәкъ шушы шахмат аша да безнең сәләт дөньясы белән таныштыру. Узган проектлар турында инде сөйләштек. Хәзер минемчә булачак проектларга да күз салырга ярыйдыр. Җәйгә кадәр безне бер кызыклы чаралар көтәдер бит инде. Мәсәлән, апрель, май айларында. Әлбәттә, шушы 2 айда безнең шулай ук берничә проект һәм берничә смена үтеп өлгерә. Мәсәлән, безнең хәзер менә язгы каникуллар башлана, мәктәп балалары өчен һәм без аларны шулай ук үзебезнең сменаларыбызда көтеп калабыз. Алар безнең ишәү булачак. Монадан кала безнең җәй көне сменалар әйтүебезчә күп, һәм әйдаманнар җитмәскә дә мөмкин, һәм алар өчен без махсус 2нче әйдаманнар мәктәбендә үткәрергә булдык. Ул елдан-ел килә шулай. Төрле форматларда үтә, онлайн, офлайн форматта. Быел инде планда офлайн форматта үткәрергә, Сәләт йортында берничә көн эчендә без шулай ук якынча 60-70 әйдаман шулай ук әзерлибез җәйге сменаларга. Монадан кала безнең зур блок дип әйтсәк була, иҗат юнәлеше бар. Анда безнең апрель һәм май айларында Сәләт йортында шулай берничә чара үтә аларның блогында. Ул хор. Хордан кала Яшь йөрәкләр лабораториясенең театры дип әйтсәк була һәм Сәләткә нур булган йолдызлар проектының финалы шулай ук Сәләт йортында үтәчәк. Демәк, вакытны кызыклы үткәрер өчен бер дә җәйне көтеп торырга кирәкми икән, чөнки Сәләттә проектлар бик күп. Әлбәттә. Рифат абый, бүгенгә инде без синнән саубулашабыз, шундый кызыклы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сиңа. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Очрашырбыз әле Сәләт аланнарында. Бездә калабыз кунакта. Геләй киләсе очрашуларга кадәр запас саубулашмабыз. Рәхмәт, ярый. Уңышлар. Хуш. Кадерле тамашачылар, сезнең өчен һәм инде Рифат абый өчен безнең сезгә кичкенә генә музыкаль бүләгебез дә бар. Игътибар экраннарда. Хатларыңны алам, юксынудан янам, мине сине хаманда üzülüp yaratam. Kayt indi kayt canım, gazaplama yuka, yandırma giderme. Düzer hal yok başka, anla yüreğimni, tanla yüreğimni. Ütünem yalvaram, karşı kelime indi, kağıl yüzümdeki kaynar yaşlarıma. Sensiz məğnədə yox, jirdə yaşavıma. Küpmə vaxt uzda, indi ayrılırğa.
әзір башка берәү Тора яннарыңда мин сине аңлармын Хәтта кичерермен Тик нишләтергә соң Янган йөрәгемне Аңла йөрәгемне Тыңла йөрәгемне Үтенәм ялварам Каршы килмә инде Кагыл йөземдәге Кайнар яшьләремә Синсез мәгънәдә юк Җирдә яшәвемә Синсез мәгънәдә юк Җирдә яшәвемә Кызганычка каршы тапшыруу менен ничек кенә кызык булмасын, күпме генә мәгълүмат булмасын, барыбер ахырына якынлаша. Сәләт белән булыгыз, сәләт белән үз юлыгызны табырга омтылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш! Hey, biz yine kıttık gelip jettinme. Hey, biz indi hazır, ersin hazır.